Көрнекле рәссам 1970 еллардан илебез сынлы сәнгатенең үзенчәлекле осталарыннан берсе булып танылган нақышчы. ТССРның атказанган сәнгать эшлеклесе. РСФСРның атказанган рәссамы. Россия Федерациясының халык рәссамы Илдар Касым улы Зарипов 1939 елның 15 ноябрендә Казан шәһәрендә туа. 1961 елда ул Казан сынлы сәнгать училищесын, 1968 елда Суриков исемендәге Мәскәү сынлы сәнгать институтын тәмамлый. Институтта уку елларында СССРның халык рәссамы Дмитрий Мачальский җитәкчелегендә станлы нақыш остаханәсендә 1968-70 елларда, шулай ук Мәскәүдә СССР сынлы сәнгать академиясының нақыш остаханәсендә Гелий Коржев җитәкчелегендә осталык мәктәбе уза. Илдар Зарипов 1970 елдан СССР рәссамнар берлеге әгъзасы, 70-75 елларда Казан сынлы сәнгать студиясендә укыта. 1972-80 елларда РСФСР рәссамнар берлегенең идарә әгъзасы була. Илдар Зариповның үзенчәлекле иҗаты Россия сынлы сәнгате тарихына 1960-80 елларда талантлы рәссам тарафыннан тудырылган Гәп куйрыкканда, Өйдә, Сугыш итмәге, Нефтче Әхәт абый, Казан шибәре Зөлфия, Катюша, Батыр, Кырлай көйләре, Кустодиев истәлегенә, Авылда кебек жанрлы картиналар, Пушкин сериясеннән пейзажлар белән языла. 1990 еллардан ул Россиядә һәм чит илләрдә дә танылу алган әйдәп баручы нақышчыларның берсе. Рәссамның татар һәм рус сәнгате традицияләрендә реализм һәм символизм кебек стиль юнәлешләре киселешендә неопримитивлык һәм модернизм агымнары йогынтысында иҗат иткән тематик һәм пейзаж нақышлары, натюрморт һәм портретлары гомум кешелек кыйммәтләренә, халыкчанлык сыйфатларына ия булулары, реалистик образлыклары белән популярлык яулыйлар. Аларны декоратив тасвирлауның ачыклыгы, дөньяны эчкерсез һәм билгеле бер дәрәҗәдә самими тыю берләштерә. Рәссамның иҗатына нигездә җылы, йомшак төсләр, жанрлы нақыш әсәрләренә үзе айруша яраткан кызыл төснең алсудан алып куе шиягә кадәр барча төсмерләре, пейзажларына, натюрмортларына исә капма-каршы төсләрне берләштерү, буяу катламларының рельефлылыгы хас. Күпчелек картиналарының композициясе, яссылыкта сүрәтләнүләре киңлекне тасвирлаудагы шартлылык белән аерылып торалар. Аның иҗатын шулай ук халык сәнгате алымнарын, фронталь сүрәтләү, орнаментлар, декоратив элементлар куллану кабатланмас итә. Шатлык, җәй, бәйрәм, сугыш чоры хатын-кызлары, бам кебек әсәрләренең сюжетлары башлыча татар авылы тормышына, бөек ватан сугышына, заманча индустрияләштерү темаларына багышлана. Татар һәм рус халыклары фольклорын һәм әдәби мирасын чагылдыра. Символик, аллегорик һәм шигъри романтик яңгырашлы хатын-кыз образларын яктырта. 1990 еллар ахырыннан башлап Илдар Зарипов портрет жанрына мөрәҗәгать итә. Халкыбызның Туфан Миңнуллин, Марсель Салимҗанов, Шәүкәт Биктимиров һәм башка мәшһүр шәхесләрнең портретларыннан торган татар мәдәнияте эшлеклеләре сериясын тудыра. Шул ук вакытта пейзажлар, иҗатчы туганда шигырь кебек тематик картиналар иҗат итеп күргәзмәләрдә катнаша. Республика, төбәк, бөтен Россия, бөтен Союз күргәзмәләрендә һәм Америка Кушма Штатлары, Франция, Германия Федератив Республикасы, Болгария, Төркиядә оештырылган халыкара күргәзмәләрдә уңыш казана. Шәхси күргәзмәләре берничә тапкыр Казанда һәм Мәскәүдә, шулай ук Германиянең Брауншвайг шәһәрендә уза. Илдар Касым улы Зариповның әсәрләре Мәскәүдәге Третьяков галереясында, Санкт-Петербургтагы Рус музеенда, Татарстан Республикасының Дәүләт сынлы сәнгать музеенда, Ижевск, Киев, Красноярск, Пермь, Самара, Саранск, Ташкент, Тольятти, Уфа, Чабаксар һәм башка шәһәрләрдә, Бельгия, Бөек Британия, Германия, Голландия, Израиль, Италия, Канада, Польша, АКШ, Төркия, Франция һәм башка илләрдәге шәхси коллекцияләрдә саклана.
2004 елда Казанда Илдар Зарипов галерея студиясы ачыла. Рәссамның иҗаты хөкүмәт тарафыннан лаеклы бәяләнә. Ул Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге, Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгының Бакый Урманчы исемендәге бүләге лауреаты, Россия сынлы сәнгать академиясының көмеш медале иясе. Илдар Зарипов 2012 елның 14 июнендә вафат була. Казанда җирләнә.